Эфирда отна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Нәврүз Мөбарәкбат Сабалылар бу атнада язны каршы алды. Baby Skills Республика чемпионатының муниципаль этабында иң сәләтле балалар ачыкланды. Һөнәр кулдагы алтын беләзек 30 март һөнәрчеләр көне иде. Хәзер барсы хакында да тулырак. Бу атнада Саба муниципаль районының утырышлар залында район башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов рәислегендә комиссия утырышлары булып узды. Тулырак Әлфия Мөбарәкова сөйләр. Беренче утырышта сүз террорчылыкка каршы көрәш турында барды. Иң элек комиссия рәисе урынбасары Нияз Вагызов Саба муниципаль районында 2021-2025 елларга терроризмга һәм экстремизмга каршы көрәш программасы белән таныштырды. Бүгенге көндә мәгариф учрежденияларында куркынычсызлык кагыйдәләре ничек үтәлә? Аларда террорчылыкка каршы нинди чаралар күрелә? Мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров бу мәсьәләләргә ачыклык кертеп, мисаллар китереп сөйләде. Росгвардияның Сабадагы филиалы җитәкчесе Айдар Галиев үзенең чыгышында районның сәүдә нокталарында тавышлы белдерүләр бирү җиһазларын булдырырга кирәклеге хакында әйтте. Бүгенге булгавыр заманда сәүдә нокталарында аеруча сак булырга кирәк. Хәүф-хәтәр була калса ничек итеп бина эчендәге халыкны эвакуацияләү буенча әледән-әле укулар, өйрәнүләр үткәрергә кирәклеген ассызыклады ул. Авыл җирлекләрендә мигрантларны теркәү, җәмәгать урыннарында экстремизмны һәм терроризмны булдырмау максатыннан ниләр эшләнә? Яблаштау авыл җирлегендә эшнең ничек торуы хакында җирлек башлыгы Ринат Нуриев доклад белән чыкты. Шушы ук көнне Саба муниципаль районының коррупциягә каршы көрәш комиссиясе утырышы да булды. Әлеге утырышта Саба муниципаль районы башкарма комитетының кадрлар белән эшләү бүлеге мөдире Римма Ярмиева, финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сыңгатов, район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр палатасы рәисе Алим Галиуллиннар районда коррупциягә каршы көрәш программасын тормышка ашыру турында сөйләделәр. Узган атна ахырында Шәмәрдәндә байлар сабасында Нәврүз бәйрәме узды. Олы-олы казаннарда тәмле боткалар пеште, бәйрәм тамашасы гөрләде. Спорт уеннарында исә олысы кешесе катнашты. Бәйрәмнең матур мизгелләренә күз салыйк әле. Елдагыча һава торышы быел да явым-төшемле булды. Ягъни кыш белән яз тартышты. Ләкин изге нияткә берни дә киртә була алмый. Бәйрәмгә килүчеләрне сөендерү, тәмле Нәврүз боткасы белән сыйлау өчен иң элек аш-су өчен җаваплы итеп куелганнар эшкә кузгалган. Зур-зур казаннар асканнар. Лично мин әлбәттә инде сагат 7 яртамен килгәнем инде бер капчык утынып төштем. Балтаны ел сайын әле балтаны барлап алмадым әле утыны бетте инде конечно. Балтасы кайсы сөенәбез инде. Кертәбез һәрберебез, өлеш кертәбез. Кемдер су ташый менә без ушак яктык инде. Һәрмендә җырларга әзерләнәм. Боткалан кенә соң инде. Анда хатын-кызлар менә пешерә инде. Шул монда бер генә кеше торган эш түгел бит. Менә безнең инде дус тату коллектив төрле җирләргә бүленеп, төрле өлкәләргә бүленеп инде барыбыз өлеш кертәбез. Әйткәнемчә, бер генә кеше торган эш түгел. Шуңа матур оеша инде ул. Аллаһка шөкер, тук заманда яшибез. Шуңа карамастан, атна буе сорыйлар, быел ботка буламы? Кашан ботка пешә, нинди боткалар була? Ничәләрдә пешәчәк дип тинтерәтәләр инде сорыйлар. Без аңлап тормыйбыз, әйтәбез инде. Чөнки кемдер ботка өчен генә килә, кемдер җыр карарга килә, кемдер спорт уеннарында була бит әле, кемдер шуның өчен килә. Ул бәйрәм бит күп эштән тора. Менә шул вакытта гына ул бәйрәм һәр кешенең күңеленә кереп бетеп булмый. Кемгәдер берәй-бер эше, кемгәдер берәй-бер эше инде. Менә шул суммалаганда чын бәйрәм ул. Инде бәйрәмнең үзенә килгән вакытта ул инде үтәргә тиеш. Аның төп көне 21 март көн белән төннең тигезләнгәне. Ул безнең бит инде борынгы төрки бәйрәм. Аның дөресен әйткәндә моннан бик күп гасырлар үткәрелеп килә торган инде ул. Менә шуңа карамастан без аны елда онытмыйбыз. Төрле көннәргә туры китереп инде үткәрәбез һәм инде монда бәйрәмнәр үтемле, озак, дәвамлы булыр дип ышанабыз килә. Чөнки менә пока ул халык кашый, монда бәйрәмнәр үтәчәк. Без моңа җаваплы карыйбыз һәм инде сөенеп үткәрәбез бу бәйрәмне шул. Саба район мәдәният йорты хезмәткәрләре бик зур эш Казанда ботка пешереп халыкны сыйлады. Нәврүз боткасын күмәкләп ашыйлар. Никадәр уртаклашсаң, шул кадәр бал, бәрәкәт килә дигән ышануда бар халыкта. Җиренә җиткереп, майын күп итеп салып пешерсәң, ботка искиткеч тәмле була диделәр күп еллар дәвамында Нәврүз боткасы пешереп райондашларны сыйлаган апалар. Ел сайын чыгабыз, мендәген күп ташында бик күп ботканы бик тәмле мактылар ие. Хәзер инде пенсиядә ял итәм.
Хәзер аланы пешергәннән ашарга ясың ел сайын Алла бирсә. Сыер майларын күбәйтеп салып, 3 төрле бутка пешерәйек, тары, дөге, карабыдай. Бик тәмле ашыйлар ие. Барыгына бик зур бәйрәм белән. Бар кешегә дә исәнлек, саулык, тазалык, байлык булсын. Миша мәдәннеке, кафеда эшләдем гомер буе. Бездә чыгадырак элек шушы бәйрәмнәргә, кашылар пешерәдерик, бик матур үтәдерик, бездә дәгән, монда да шулай, монда да төшәдерик элек. Нәврүз буткасы бик тәмле пешерәләр, бөтенесе дәгән. Харап тәмле итеп пешерәләр. Сөтендә салалар, майында, майы күп кирәк инде кашыга. Майы булса, бөтен нәрсә дә тәмле була. Рәхмәт Саба кешесенә, бик матур, бик күркәм праздник оештырганнар инде. Шуның өчен менә специально дип балаларны алып килдем шушында уйнарга. Көндә бик тә нормально инде, ярар нишәтәсең инде бу көнне. Традиция, бик матур бәйрәм. Аллага шөкер. Шәмәрдән дә кичә булды, анда дагын бик әйбәт матур булды. Кашылар ашадык, монда да кашылар ашадык име. Рәхмәт Саба кешесенә, администрациягә рәхмәт. Нәүрүз ул ерак гасырлардан килгән калык бәйрәме. Язгы көн төн тигезлегеннән соң табигать шын-шынлап язга борыла. Бар тереклек яшәрә, җанлана башлый. Районыбызның мәдәният хезмәткәрләре чыгышында да нәкъ шуңа басым ясалды. Бәйрәмгә килүчеләрне Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов теләмләп изге теләкләрен җиткерде. Инде мул игеннәр булсын дип, менә бу ел Аллага шөкер, кары да күп, кардагы дымы да күп. Инде безнең зур өметләр баглыйбыз, яхшы уңышлар алырбыз дип. Инде матур җәйләр килсен, матур еллар үтсен, ипиле булыйк. Алла бирсә, менә шулай матур итеп бәйрәмнәрдә очрашып, бергә күмәкләшеп, үзебезнең халкыбыз белән, үзебезнең дин өммәтебез белән, безнең әле изге Рамазан аенда җитә Алла бирсә, менә шулай итеп матур итеп уйнап көлеп, җырлап биеп, боткалар ашап, матур тормышта барыбызга да яшәргә язсын. Карлы көн булса да, барыгыз да кояшлы яз бәйрәме, Нәүрүз бәйрәме белән матур итеп уздырыйк бәйрәм белән. Яз гүзәле Нәүрүз бикәне дә каршы алдык. Бәйрәмнең күңелле, матур мизгелләрен күпләр фото, видеога да төшерде. Еллар үткәч карау өчен матур истәлек талар, еракта яшәүче якташлар өчен туган як сәламе дә ди. Сатыш авылыннан килгән Гүзәлия ханым Мөхәммәдханова. Ленинградта яшәүче туганнарыма һәм Мәскәүдә яшәүче кызым гаиләсенә җибәрәсем килә. Алар сорап калдылар инде. Минем видеоларым аларга бүген Алла бирсә китәчәк. Бәйрәмнең иң матур, иң кызыклы өлешләре ул әлбәттә менә һәрбер оешманың шундый матур иттереп, төрле кешеләрне җәлеп итеп, буткалар пешерүләре. Ул бит инде үзенчәлекле бер кызыклы шундый бер вакыйга дип әйтимме. Һәм менә бөтен кешегә игътибар итсәң, райондашларымның эшләре алга барсын. Барыгызны да чын күңелдән шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Ил җирләребезгә тынычлык, кешеләр күңеленә шулай ук тынычлык булсын иде. Бәйрәмгә килүчеләр өчен күп төрле спорт һәм халык уеннары да әзерләнгән иде. Өлкәннәр дә, балалар да рәхәтләнеп уйнадылар, бүләкләр оттылар. Нәүрүз бәйрәме бик әйбәт булды. Бүләкләребез бар. Ярый әле безне шулай очраштыра һәм берләштерә торган бәйрәмнәр бар. Балаларның да әти-әниләре белән бергәләп бәйрәмгә килүләре аеруча сөенечле. Димәк, буыннар чылбыры да өзелмәячәк. Яз бәйрәме Нәүрүз дә онытылмаячак. Илләргә, дөньяларга тынычлык бирсен. Мәктәпкәчә яшьтәге балаларны һөнәр сайлау белән таныштыру максатыннан безнең районда Саба бала һөнәр проектын тормышка ашыру дәвам итә. Бу атнаданың кысаларында Baby Skills Республика төбәгара чемпионатының муниципаль этабы үтте. Бакчага йөрүче малай кызлар 6 һөнәр компетенциясендә көч сынашты. Теманы Раилә Галявина дәвам итә. Кулларында уклау биетүче кызлар Әлүки бакчасының да әниләренең дә уңган кызлары. Балаларны менә шулай кече яшьтән эшкә өйрәтү, һөнәр белән кызыксындыру ул Саба бала һөнәр проектының уңышы һәм төп максаты. Районда киң колаш белән гамәлгә ашырылучы бу программа хәзер республика күләмендә нәтиҗәләр барлау кебек финиш сызыгына якынлаша. Baby Skills исеме астында республика төбәк ара чемпионатында катнашыр өчен төрле һөнәр компетенцияләрендә балаларны ярыштырып районнарда муниципаль этап
көч сынашулар уза. Собада аның беренче көне Әлүки бакчасында үтте. Биредә 7 кыз шәш тараш һөнәре буенча белем күнекмәләрен күрсәтергә килде. Профессия парикмахера существует давно-давно, в разных странах, в разные времена ее называли по-разному. Цирюльниками, бородавреями, стригунами. Бәйге 3 турны кылашлый. Кызлар иң элек менә шулай һөнәрнең килеп чыгышы, тарихы, кеше тормышында әһәмиятләрен яктыртып чыгыш ясады. Һәр бала шәш тараш хезмәтенә үзенчә якын килгән, бер-берсен кабатламаган, яңа үзенчәлекләрен тапкан һәм шуларны матур итеп жюри хозурына җиткерә алды. Бу составны район мәгариф идарәсе вәкилләре тәшкил итте. Это невидимки и шпильки. Да, хорошо. А вот это как? Ага. Разве это не повара нужен? Нет, это парикмахерский фартук. Парикмахерский фартук? А зачем его использовать? Ну, что туда вещи ложить, если у него не хватает стола, тогда он туда засовывает вещи. Спасибо, умничка. Жюри вәкилләре кызларга менә шулай сорауларны төрле яклап биреп, аларның шәш тараш һөнәре буенча белемнәрен барлады. Монда кул астында кирәкле төп хезмәт кирәк-яраклары, аларның әһәмиятләре барысы да ачыкланды. Шәш тарашның беренче бурычы шәш кисү булса, икенчесе кешегә бигрәк тә кызларга матур килешле прическа ясау. Бәйгенең алдагы турында кызлар нәкъ менә шул осталыкларын күрсәтеп сынау тотты. Алар озын толымлы иптәшләренә кичке бәйрәмгә прическа ясады. Моның өчен 20 минут вакыт бүленде. Эш өчен барысына да бердәй кирәк-яраклар бирелде. Клиент әзер булгач, шушы хезмәтләрен жюри каршында якладылар. Мен дустым Динәгә ясадым бик матур прическа. Менә карагыз. Менә мен монда юл ясадым, менә мондый. Монда мин крабикларны куйдым. Шишек булган крабикларга. Монда мин ободок куйдым. Заколкалар куйдым. Матур әйберләр куйдым. Мен аңа туй әйткәне ясарга, туйга бара. Аны Самир приглашать иткәне. Һәм хәзер мен ясадым. У булганы бик җиңел. Миңа прическа ашады, мин кунакка барам. Бәйгегә кызларны бакча коллективы, тәрбияче апалары, әниләре барысы бергәләп әзерлиләр. Һәм аларның берсе наставник булып бирегә килде. Алар бәйге дәвамында үз укучылары өчен җан атып, борчылып, көч биреп утырды. Бу җаваплылыкны Иделиянең әнисе Гөлия ханым үзенә алган иде. Бүгенге бәйгегә кызым белән үзем бик кызыксынып катнаштык. Бүгенге бәйгедә инде туганнан бирле шәш үстерәбез. Әни синең шикеллек озын шәчле буласым килә ди. Бу һөнәрне менә бу конкурска әзерләнгәндә тагын да яңа якларын ачтык, тагын да кызыксыну уятты. Балада ниндидер бер интерес уятты дип әйтәсе килә. Барлык чыгышлар соңында иң авыры жюрига булды. Аларга шушы матурлыклар, тырышлыклар арасыннан иң-иңен ачыклыйсы иде. 7 кызның һәр кайсы төрле номинацияләрдә исемле җиңүче исемен алды. Беренче урынга Кыңгырау бакчасыннан Илвина Фәттахова лайык дип табылды. Бу бәйгене әйтеп китер идем, безнең 2 максатчан проектыбызны тормышка ашыра. Иң беренчесе әлбәттә районда берничә ел бара торган бала һөнәрләр шәһәре проекты. Аны инде барлык кеше дә белә. Аның максаты кичкенә яшьтән балаларны һөнәргә өйрәтү, һөнәрләргә таныштыру. Һәм ул бик әйбәт кенә эшләп килә. Икенчесе республика күләмендә Baby Skills дигән шундый һөнәрләр буенча, компетенциялар буенча бәйге игълан ителде. Һәм менә шул регионара бәйгенең муниципаль этабын үткәрәбез. Менә шушы 2 проектны үз эченә ала. Һәм әлбәттә менә бу һөнәрләр шәһәренең дәвамы кебегрәк тә килеп чыкты бу. Һөнәри көч сынашулар икенче көнне шоколад балалар бакчасына күчте. Биредә пешекче һәм кондитер компетенцияләрендә көрәшүчеләр җыелды. Барысы 10 бала аш-су буенча белемнәрен, һөнәри осталыкларын күрсәтергә әзерләнгән. Бүгенге бил алышу бәйге шартлары буенча баллы һәм тәмле булачагы алдан ук билгеле иде. Повар эше дә, кондитер эше дә аларга ничектер якынрак. Алар инде өйдә әтиәниләр белән әзерләгәнне күрәләр. Безнең үзебездә ашхана бар бит, без анда экскурсиялар оештырабыз. Аларга бик кызыклы булды.
бик күп яңалыклар алдылар үзләре өчен, бик тырыштылар, бик күп эшләдек, бик күңелле булды. Шәмәрдәннән Дәринә Кәримовага 5 кенә яшь булса да, ул инде хәзердән аш-су бүлмәсендә әнисенә кул алмаш. Бергәләп пешергән печеньеларын жюрига да алып килгән. Мы с мамой каждую субботу печем лавды с радостью, пироги, батух, прянички, а также придумываем новые рецепты. И поэтому я для себя решила, что в будущем хочу стать кондитером. Сабина Галиева да Шәмәрдәннән килгән катнашучы. Ул үзен киләчәктә кондитер булам дип таныштырды. Тәмле һөнәрне тәмле итеп сөйли белүе белән дә жюридагыларны елмайтты. Исторической родиной всех кондитерских изделий в Европе является Солнечная Италия. Но первые открыватели кондитерского ремесла принято считать арабов, которым сахар известен с 850 года. Профессия кондитера очень сложная, а в то же время очень интересная, творческая и вкусная. Каждый из вас был в кафе или по магазину торты, пирожные. Как красиво они украшены и цветочками, и грибочками, и различными шариками, и сердечками. Это все приготовил кондитер. Аш-су һөнәре үзен бер вакытта да алдатмый. Аның үткәне бар, бүгенгесе гөрли, киләчәге дә һичшиксез булачак. Кешелек тукланып яши бит. Шуңа аның турында ничек тә сөйләп була. Повар кормит нас в детском саду каждый день. Спасибо им за это большое. А кондитер – это уже человек-радость, даже немного волшебник. Повар должен умело пользоваться оборудованием, создавать авторское меню, вкусно готовить, знать особенности кухни разных народов, хорошо работать в коллективе, разбираться в качестве продуктов. Я думаю, что быть хорошим поваром – это искусство, поэтому люди платят деньги и благодарят повару за вкусную, аппетитную, свежую еду. Балаларның пешекче һөнәре турында шулай тәфсилләп сөйләүләре жюрида утыручы Гөлнара Сайфуллинага аеруча нык тәэсир итте. Пешекче буларак ул үзенә алмаш буынга зур өметләр баглый. Балаларда индивидуаль алар һәрберсе личность, шаккатып карап утырдым, алар шундый коммуникабельный, ялмыйлар, ялчан түгел, молодцы. Минем арттан, безнең арттан, без хәзер инде яшь барыбер, минем арттан яшьләр повар һөнәре белән кызыксына дигән фикер калды миндә. Тәмле сөйләм, тәмле эшкә күчеп, бәйгенең икенче туры башланды. Менә хәзер белгәнеңне кулым белән әзерләп күрсәтергә кирәк инде. Һәр катнашучы аерым өстәлдә урын алды. Кондитерларга бисквит тортын бизәргә һәм чәй тәм-томы әзерләргә бирем бирелде. Аларга бу эшләр өчен 15 минут вакыт бүленде. Ә пешекчеләр 20 минут эчендә салат һәм бутерброд әзерләргә тиеш булды. Жюри эш барышын ныклы контрольдә тотты. Техник куркынычсызлык таләпләре, иҗадилык, чисталык барысы да исәпкә алынып барылды. Аш-су эшен кызлар һөнәре дип кенә булмый. Бәйге тотучылар арасында малайларның да булуы шуны ассызыклый. Алар хәзердән әниләренең булышчылары. Мин өйдә дә пешерәм. Әнигә булышам, суганнар шим, һәм бәрәңгене дә. Мин өйдә дә яратам пешерергә. Мин күңел җылысын салып, ризыкны тәмле итеп әйтим. Мин бүген конкурска салат ясадым. Анда помидор, кыяр, кәбестә, кишер салдым. Һәм мин канапе ясадым. Тәмле булдымы? Ошадымы? Килеп чыктымы синең ризыгың? Әйе. Син өйдә дә әзерлисеңме, булышасыңмы әниләргә? Әйе. Нәрсәләр әзерлисең? Салатлар, ашлар. Кәримнең аш-су әзерләргә яратуын һәм кулы ятуын жюри дә күрде, белде. Аның эшләрен алар беренче урынга чыгарып бәяләде. Кондитерлар арасыннан мондый мәртәбәгә Сабина Галиева лайык булды. Жюри барлык эшләрне дә, катнашучыларны да мактады. Балалар кулы белән туган хезмәт башкача була да алмый иде. Балалар әлеге эшләрне үз куллары белән эшләп караулары аларга күпкә кызыграк. Безнең барлык материаллар, барлык аларга эш вакытында кирәк продуктлар тәэмин ителде. Шуңалар бик кызыксынып әлеге конкурста катнашалар. Барысы да әлеге конкурска әзерләнеп
шын-шыннап катнашасылары килгәннәр һәм шыннан да барысына да сокланып, карап, аларның эшләренә шын бәя бирү жюрига бик авыр булачак. Шын профессионаллар булып үзләрен күрсәтәләр, матур итеп катнашалар барлык балалар бакчалары представительләре. Һөнәри көч сынашу җыр биюле борылыш алып, 3нче көнгә бәләкәч балалар бакчасына күчте. Биредә 7 малай кыз, тәрбияче, музыкаль җитәкче, декоратив гамәли сәнгать төрләре буенча бәйгегә җыелды. Һәр кайсы иң элек үз һөнәрен яклап, жюри каршында чыгыш ясады. Музыкальный руководитель детского сада – это особая профессия. Возможно, со стороны кажется, что работа легкая, праздничная, веселая. Однако именно музыкальный руководитель организует эти праздники, совмещая несколько профессий. Музыкант, сценарист, поэт, художник. Если меня спросят, зачем нужна музыка, я отвечу на вопрос: с музыкой музыкальный руководитель для ребенка открывает мир радостных переживаний. Тәрбияче дә, музыкаль җитәкче дә көн дәвамында балалар белән бергә, алар янәшәсендә. Малайлар, кызлар шуңа күрә апаларының бу һөнәргә мәхәббәтләрен күреп тәрбияләнәләр. Чыгышларында да иң уңышлы алымнарын чагылдырырга тырыштылар. Тәрбияче апам әйбәт булырга тиеш, балаларны учить итәргә тиеш. Музыкаль җитәкче номинациясе катнашучылары яшьтәшләре белән ачык дәрес үткәрде. Монда китап дәреслекләр, уен кораллары да эшкә җигелде. Музыка яңгырау белән бәйге тагын да күңелләнеп китте. Әмінә декоратив гамәли сәнгать түрендә көч сынашучы 2 уенчыга гжиль стилендә агач тактада рәсем ясау эше бирелде. Алар 20 минутта ак һәм зәңгәр төсләрне генә файдаланып, кабатланмас иҗат җимешләрен тудырдылар. Аннары аны жюри каршында үз балаларыдай якладылар. Нурлана Әбубакированың кулы рәсем эшенә ятып тора. Бүгенге хезмәте һәм чыгышы жюридагылар күңелендә дә урын алды. Аңа 1нче урын бирелде. Мин әнине ясарга яратам. Мин аны матур итеп ясыйм. Олкалар тагам, матур кием киертем. Мәрҗән тагам. Матур шеш куям. Менә шулай 3 көн дәвамында Baby Skills ярышларының район туры катнашучылары үз көчләрен 6 компетенциядә сынадылар. Һөнәри яктан ачылдылар, сәләтләрен камилләштерделәр, жюри барысында энә күзеннән үткәреп иң-иңнәрне җиңүче итте. В нашем районе такой чемпионат проводится впервые. Мы очень рады своими результатами детей. Мы желаем детям успехов, побед. Спасибо большое. Хочется выразить руководству района, которое помогло организовать данное мероприятие. Большое спасибо наставникам, педагогам, родителям, которые подготовили своих детей, своих юных специалистов в 6 областях, 6 компетенциях. Им желаем успехов, побед на следующем туре. Baby Skills республика чемпионаты апрель айында булачак. Ол онлайн форматта, ягъни дистанцион итеп үткәреләчәк. Саба районыннан 6 компетенциядә дә 1нче, 2нче урыннарны яулаучылар анда катнашу хокукын алды. Балкыш республика фестиваленең зона этабында өлкән яшьтәге үзешчән башкаручылар ачыкланды. Безнең иҗат төркеме күрше Кукмара районында да эшләде. Сүзне Әлфия Мөбараковага бирәбез.
Үзешчән ветеран башкаручылар арасында уздырылучы Балкыш Республика фестиваленең Кукмарадагы зона турында Кукмара, Мамадыш, Соба, Балташ, Питрәш районы хәвәскәрләре чыгыш ясады. Кукмара район мәдәният йорты иртәдән үк матур итеп киенгән, җиңелчә адымнар белән йөрүче, үзләрен бик тә бәхетле итеп сизүче өлкәннәребезне каршы алды. Аларның чыгышларын кукмаралылар бердәм карадылар. Ә хәвәскәр артистларның чыгышларын Казаннан килгән мәртәбәле жюри күзәтте. Сәхнәдә татар, урыс, удмурт, мари милләтеннән булган үзешчәннәр, дәртле биюләр, моңлы җырлар башкардылар. Bu festivallerini yaş gözetip baram, iş boyunca da indi. Hem her yılını korap, ihtibarla korap ileride barğaçtan hem yaratkan festival olmayalım. O kişinin ortaya bilmeyi, o kişinin turmuş kaygı hasretlerine birilmeyi, o turmuşun ağırlığın turmuşun ağırlığını jеңә білуі, hem матур итеп яши білуі. Балкыш фестивале гомумән зур сәхнә, үзешчән ветеран өчен үз-үзеңне тәртиптә тоту, һаман яшь калу, бер-берең белән очрашу урыны ул. Шул ук вакытта алар үз заман җырларын яшь буынга тапшыру өчен дә тырышалар. Сәхнәдә оныклары белән бергә чыгыш ясыйлар. Чыгыш ясаучылар арасында 30-40 ел сәхнәдә җырлап йөрүче коллективларны да очратабыз. Әлбәттә, фестивальдә чыгыш ясаучы иң-иңнәр республика турында катнашачак. Бу бәхет кемнәргә елмайыр? Бу хакта зона турлары тамамлангач кына билгеле булачак. Сандуғаш, сандуғаш, китмә, китмә, сандуғаш, қанатларың талдырып, туған жеріне қалдырып, бізде туып өстің сен, шық суларын іштің сен. Балкыш фестивалінің әһәмиятен аның сүз белән әйтеп бетереп булмай.
Анарға моң яңгыратып торырга кирәк. Әйе, биешләрне битеп торырга кирәк. 12 елдан бирле башланган эшләребез елдан-ел көчәя бара, куәтләнә бара. Анарға елдан-ел катнашкан кеше саны арта бара. Менә бер саны әйтеп китим әле, мен күп вакыт әйтәм инде. Чөнки ул показательный сан. Беренче фестивальдә безнең 3 миллион кеше катнашкан булса, менә пандемия елында, ограниченияләр, чикләүләр булган елда 25 меңгә якын кеше катнашты безнең соңгы 6-нчы фестивальдә. Быел 7-нче фестиваль. Бу кешеләрне ялга чыккачтыр. Ул кешеләрне эшсез тотмый. Бербез дә эшсез тормый. Өйдә дә эш бар, уныкларыбыз белән эш бар, анда кибеткә барасы бар, башка җиргә барасы бар. Әмма ләкин менә бу фестивальнең көче, аның гаҗәеп тә күп. Анда меңләгән кеше катнаша, кая әйткәнчә. Аның репетиция бара кирәк кешеләрнең, апайларның, абыйларның, Аннан соң концертларга районга чыгарга кирәк, башка районнарга барырга кирәк. Менә шул фестивальдә катнаштырабыз. Шуның өчен ул авыртырга вакыт калдырмый, күңелсезләргә вакыт калдырмый, ул гаҗәеп, сиксез әһәмияткә ия булган чара. Сабаларның чыгышын карадыгыз, сабаларга нинди бәя бирәсез? Сабаларга быел югарырак бәя бирәм син алдагы елларга караганда. Соңгы алдагы елда да 6-нчы фестивальдә яхшы катнаштылар. Быел тагын да көчлерәк катнаштылар. Мин бая аларның бүләкләгәндә әйтеп киттем. Сабаларга икеләтә рәхмәт. Аларның чыгышлары өчен һәм Рөстәм Миргалиевич өчен. Именно президент тарафыннан ярдәм бу фестивальне башлап һәм шулай алып барга ярдәм итә. Рәхмәт, барыгызга рәхмәт. Үткән сикшәмбедә Балкыш Республика фестиваленең Саба зонасында гала концерт булып узды. Аны Саба дулкыннары телевидениесы аша бик күпләр яратып карады. Гомер буе аралашып, сөйләшеп йөрүче якын кешеләребезнең сәхнәдәге чыгышларын күреп горурландык та, сокландык та без ул көнне. Районыбыз авылларында йөзләрчә үзешчәннәрнең зур осталык белән чыгыш ясавын карап хайран калдык. Саба, Шыңар, Шикше, Курсабаш, Шытсу, Яблаштау, Икшермә авыл мәдәният йортларында эшләп килүче фольклор ансамбльләре, шулай ук театр түгәрәкләре, ялгыз башкаручылар, нәфис сүз осталары чыгышы югары бәяләнде. Утызынчы март көнне Россиядә һөнәрче көне билгеләп үтелде. Һөнәрченең кулы алтын, аннан гөлләр тама диләр. Иләбәр авылында яшәүче Айнур Зарипов та ата-баба мирасын дәвам итеп бүгенге көндә агачтан матур йорт кирәк-яраклары, җиһазлары ясый. Аның эшләнмәләре районнан читтә дә үз урыннарын таба. Бу көннәрдә безнең хәбәрчеләребез останың үзе һәм аның җитештерү эшчәнлеге белән танышып кайтты. Биредәге матурлыктан күзләр камаша. Күргәзмә тактага эленгән менә бу агач әйберләр барысы да мунча өчен ясалган эшләнмәләр. Төрле формадагы киштәләр, кием элгечләре, яктырткычка абажур, көзге, мунчада кулланыр өчен башка уңайлыклар күз явын алырлык. Айнур бүгенге көндә халык ихтыяҗын өйрәнеп, үз фантазиясын эшкә җигеп төрле юнәлешләрдә җитештерә, иҗат итә дисәк тә ялгыш булмас. Аш-су бүлмәсе өчен өстәл урындык, чәйнек таба аслыклары, гөл аслыклары, беседка өчен җиһазлар, аның бер юнәлеше булса, тагын берсе борынгы стильдә эшләү. Менә бу урындык, табурет, тумбаларны күргәч исә ирексездән 3 аю әкияте искә төшә. Аерым бер зәвык белән алар интерьерны бизи. Бу безнең короткая куя торган тумбочка дип атала. Без моны ясыйбыз агачның гәрбеленнән. Обычно утыңа кисәек моңача, хәзер эшкәртеп гәрбелдән сызып эшлибез. Бу чын натуральный була инде. Тәмле ишәр тора, шкафны ачкан сайын тәмле ишәр. Менә моны өйләр өчен сорыйлармы? Өйләр өчен кеше хәзер менә аерым бүлмәләрен чын агачтан ясый башлады. Караватны шушындай тип стильдә, шкафларын
име тумышчыкларны. Моннан тыш склад ягында инде кирәк җирләргә озатырга дип әзерләп куйган мунча эскәмияләре, киштәләр, элгечләр, мәчет өчен мөнбәр, яннары артыш ботакларыннан эшләнгән көзгеләр туплап куелган. Гомумән, артыш ботакларын Айнур үз эшендә яратып куллана. Беренчедән ул бүлмәгә тәмле ис чыгара, икенчедән кеше сәламәтлеге өчен дә файдалы. Әле аның тагын бер кызык шөгыле бар. Һаман да шул халык ихтыяҗын кайгыртып, кимерүче җәнлекләр өчен менә шулай агач стружкаларын һәм кырып печәнне дә аерым тартмаларга төреп шәһәрләргә озата. Алай гына да түгел, тал, алмагач, шия ботакларын да тартмаларга тутырып, кеше дусларыбыз өчен тәмле агач ризыкларын әзерли. Бу эшләрнең барысына башлангыч 10 ел элек бирелә. Әтисе белән алар такта ярудан башлаган эш Айнур өчен бүген менә шундый киң кылачлы җитештерү эшчәнлеген җәелдерүгә сәбәпче була. Без эшебезне 2012 елдан әти белән берлектә такта ярудан башлап җибәрдек. Мин вакытта Казанда эшлим әле. Төп сәбәпче бабай булгандыр дип уйлыйм. Минем әнинең әтисе Балтасасы булган. Анда әти ягыннан да бабайлар булган. Тәрәзә наричклары ясыйлар, ишек ясый бабай. Нинди агачтан нинди нәрсә бар, шуны ясый инде. 2013 елда күченеп кайтырга уйладым гаилә белән. Мен кайтканнан соң әкренләп станоклар алып, юкәдән вагон кесеп башлаган өчен. Эшләрендә хайрангана атыклар кала. Нишләтергә микән уйлаганнан соң ишек ясарга уйладык. Мунча өчен ишекләр, аннары әкренләп аңа кушылды скамейка, төрле вешалкалар. Мәхә бүген көндә где-то безнең 40 төрле мунча җиһаз эшләнә. 10 сантиметрында рәмез кирип бара бөтен мунчаны өенә. Аннары икенче направление дип әйтик инде, һаман да җәйләсе килә бит инде. Сәсе килә, йомшак урындыклар ясый башладык кухня өчен. Өстәл урындыклар. Бу бик зур ихтыяҗ белән барды. Төрле районнардан заказлар килә, бүген көндә дәген заказлар бик күп өстәл урындыкка. Аннары өченче направление дип әйтик инде, иске стильдә. Бар күбрәк бара беседкалар өчен. Анда керә безнең скамейка, өстәл, аннары табуретка. Соңгы вакытта кухнялар эшләп ятабыз. Төрле шкафлар. Бу 4нче стильдәге. Бу өченче направление бу. Иске стиль. Иске стильдә эшлисез кухняларны да. Ай. Халыкның ихтыяҗы бар шундыймы? Менә сорау артты менә соңгы елларда кеше теге натураль дип әйтим, шуңа кайтмакчы була. 4нче направление дип әйтик инде, 1 ел чамасы интернет-магазинда эшләп башладык. Валбрста озында сатабыз. Ихтыяҗны ничек өйрәнәсез менә? Үзенә-үзе килеп чыга инде. Сорыйлардыр бәлки. Спроста бар, кызыксынасың аудитория белән. Шулай әкренләп эшлибез инде. Менә алга таба алабызда зурак интернет-челтәргә чыгарга дип уйлыйбыз. Агачтан мондый матурлыкларны тудыру өчен Шимал һәрвакыт бар. Күп очракта юкә агачы белән эш итәләр. Аннан мунча өчен әйберләр, каеннан өстәл урындыклар ясыйлар. Борынгы чор стилендә эшләү өчен шыршы нарат агачлары кулайрак ди Айнур. Бүген аның берничә цехы бар. Анда тагын 2 егет хезмәт куя. Беренчесендә агачлар такта итеп ярыла, махсус станокта яннары чистартыла. Аннары алар шул исәптән бизәкле эштә файдаланылучы артыш ботаклары 50 градус эсседә киптерелә. Алга таба әзер материаллар, җиһазлар ясау ягына кирип китә. Монда да исә берничә станок үз функцияләрен үти. Берсендә такта бар ягыннан эшкәртелеп, шомартылып кирәкле размерда чыкса, башкаларында төрле вак катлаулы элементлар башкарыла. Комплект әйберне ясау өчен бер заказны дип әйтгәндә үтәү өчен күпме вакыт сарыф ителә? Бер көннән 2 атна кадәр барган ушт. Mesela вешалкалар, скамейкалар алар бер сааттан эшләнә инде. Өстәл урындык комплект ясасак, чират булганда атна ярым 2 атна вакыт кирәк. Менә хәзер кухонный гарнитурлар да эшли башлагансыз, аларны күп вакыт сарыф ителә инде сезнең? Кухонный гарнитурга узаграк где-то 3 атна бар. Ты кулдан эшләнә бөтен нәрсә. Ручный эшләнсә, эшләнә дисәк тә булган. Просто тактасын шомартып чыкканнан соң калган әйберне ручный эшлибез инде. Шималны каян аласыз? Шималны үзебезнең лесхоздан алабыз, Сабадан, и Кировтан кайтарам инде. Менә такталар обычно готовый килеш Кировтан кайтарам, агачны лесхоздан. Артыш ботакларын асын Малмыж ягыннан кайтайын. Асын кило алабыз инде. Әзерне.
Айнур Газизов бирегә Өтернәс авылыннан килеп эшли. Инде 5 ел шушы һөнәрне яратып башкара. Мен күбрәк урындык өстәлләр ясыйм инде. Менә хәзерге вакытта мин урындык арткы тәпиенә базлар ясыйм инде. Көнгә шул 2 урындык тирәсе чыга инде мин. 2 урындык ясап. Аны без теге ясаганда күбәйтеп ясыйбыз бит. Шуңа теге алай bir şarlap kına yasamıyoruz. Bu biti basağaç. Ana şu iki orundaq şağalıp getirge bulayın. Эш гөрли. Бер үк вакытта егетләр ашсу бүлмәсенә гарнитурда эшли башлаганнар. Гомумән, иртәдән кичкә кадәр эш тынып тормый ди Айнур Зарипов. Шунысы да яхшы, үз җылыту системаларын булдырып, мич килеп, эшкә яраксыз калдыкларны ягып, бинаны җылыту өчен файдаланалар. Биредә агачның чүбе дә эшкә җигелә. Эшмәкәр җитештергән товарларын үзебездә дә, тирә-як районнарда да яратып алалар ди. Казакстан, Белоруссиядән да заказлар кабул итә. Нәселдән килгән һөнәрне Айнур бүген менә шулай зур теләк белән дәвам итә. Һөнәрчелек яшәгәндә халкыбыз традицияләре дә яшәячәк. Узган шимбәдә Лисхоз урта мәктәбе базасында шахмат турниры узды. Ул РСФСР һәм ТССРның атказанган урманчысы, почет белгесе, Октябрь революциясе орденнары кавалеры Миннеханов Нургали Миннехан улы истәлегенә багышлап 20-нче тапкыр үткәрелде. Тулырак алдагы хәбәрдә. Мең ярым еллык тарихы булган шахмат уены компьютер һәм гаджетлар заманында да популярлыгын югалтмый. Шулай булмаса, әлеге ярышлар Соба, Кукмара, Балташ, Биектау, Орша, Мамадыш, Спас районнарыннан мәктәп укучыларын һәм өлкәннәрне үзенә җыяр идеме? Спас районы Болгар шәһәреннән килгән Дмитрий Гончаров шахмат уены белән 8-нче сыйныфта укыганда мавыга башлый. Баш миен эшләтү өчен уйныйм ди шахмат сөюче. Это, во-первых, не дает мозгам, как говорится, затвердеть. И склероз будет позднее, чем обычно. Так что, и вообще это хобби, без которого, это для меня это хобби. Работал зав. Центральной районной аптекой города Болгар. Естественно, это же аптечная служба, это, в общем-то, умственная работа. А шахматы всегда помогают, чтобы мозги, как говорится, не застаивались и всегда были в работе. У меня разряд первый, и рейтинг где-то небольшой, рейтинг 1560. Играли мы в рейтинговых турнирах, я ездил в Ульяновскую область. У нас там соседи Ульяновская область. И вот рейтинговые турниры, лет 10 я туда ездил. Шахмат уены берничә адым алга күрү сәләтен арттыра. Шуңа да гомере буе шахмат уйнаган кешеләр олгайгач та акыл камиллеген, зирәк булу сыйфатларын югалтмыйлар. Алар тормыш китереп куйган мәсьәләләргә дә тиз һәм дөрес җавап табалар. Быел 90 яшьлек олы юбилейын билгеләүче Юрис Галиуллин Мамадыштан килгән. Оныгың белән бергә ярышларда катнашу үзе үк бәхет түгелмени? Тыл ветераны махсус бүләккә дә лаек булды. Авылга кайтып укыта башладым. Мәктәптә шахмат түгәрәкләре оештырдым. Балалар бөтенесе өйдә бөтен семья шахматка өйрәнде. Бишедә шахмат уйный белә. Хәзер внуклар, правнуклар Казанда да бик алдынгы урыннарны алалар. Мен Мамадышта район буенча да шахмат ярышына беренче урынны, командада да личныйда да алганым булды. Шахта. Аннан соң семья белән шахматлар уйнадык. Внуклар белән даже анда беренче урынны алганнан соң район Мамадышта Казанда барып уйнадык. Шахмат акылны чистарта, фикерләргә өйрәтә торган уен. Бийек сәясәтчеләр, стратеглар арасында да шахмат уйнаучылар күп. Районыбызның күренекле шәхесе Нургали Миннехан улы Миннеханов та шахмат уйнарга бик яраткан. Чарада катнашкан юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе директоры Рифкат Нургали улы Миннехановтан хатирәләре белән уртаклашуын үтендек. Бөтен өйдәге эшләрне эшләп, менә бу телефоннар, нияр дигәндә, компьютерлар дигәндә вакыт калмыйдыр. Кич белән 7-гә тикле эшне бетерсәң, дәресләрне карасаң,
әтияне инде мөмкинлек бирәдер урамга чыгып, әзрәк уйнарга, теге футболга диме, шундамы. Безнең әти бик уйныйдыр, күп уйныйдыр, кайшвакны без инде әти белән кайшвакны барадыр там, аның иптәшләре янына, ул эш буенча барадыр, алар шахмат уйныйдыр, без инде теге вакытта телефоннар, компьютерлар юк бит инде. Нәрсәдер шөгыльләнәдер, инде китап укыйдыр, әтине күтеп йөридер. Үземчә мин әз генә уйный беләм, бу көндә аныкны өйрәтергә тырышканым. Катнашучыларга район башлыгының сәламнәрен районның шахмат федерациясе рәисе Марат Кәримов җиткерде. Инде алга таба да сезнең белән шушындый ярышларда, шушы турнирда очрашып, зуррак колаш алган масштабта балалар белән әлбәттә олылар, ветераннарыбыз бөтенебез бергә уйнарбыз дип өметләнәбез. Мәскәүдән килгән БРИКС интеллектуаль уеннар халыкара федерациясе президиум әгъзасы Эрик Маккил шахмат фигуралары ярдәмендә уйнала торган Фатум уены белән таныштырып мастер-класс үткәрде. Соба Арена спорт мәктәбенә 2 Фатум уены комплектын бүләк итте. Спортның әлеге төрендә көчләрен сынашырга 7 районнан барысы 257 спортчы һәм шахмат уены белән мавыгучы килде. Уенчылар арасында төрле яшьтәге катнашучылар бар иде. Иң яшь шахматчы бойлар сабасыннан 3 яшендә тулмаган Ильяс Мөхәммәтов. 18 яшькә кадәрге катнашучылар арасында 11 призлы урын собалыларда. 18 яшьтән өлкәнрәкләрдә 14 җиңүче билгеләнде. Шуларның 5-се Кукмарадан, 4-се Маматыштан, 3-се Собадан һәм тагын берәр шахматчы Орша, Балташ районнарыннан. Җиңүчеләргә грамоталар һәм акчалата призлар тапшырылды. Мәктәп укучылары турнирда катнашкан өчен генә дә 1,5 сум күләмендә приз алды. Рифкат Нургали улы Миннеханов әлеге ярышлар дәвамлы булачагын, призлар фонды тагын да артачагын белдерде. Без тырышабыз ярдәм итәргә, үткәрергә. Бүген сөйләштек, тагы бу ярышлар буенча икенче күләмдәрәк, икенче төрлерәк аны үткәрергә. Безнең яктан мондагы ярдәм булачак. Бу ярышның дәрәҗәсен без күтәрергә тырышырбыз. Легендар урманчы истәлегенә үткәрелгән шахмат турниры быел да бик җылы һәм шул ук вакытта җанлы үтте. 30 март көнне Ямлы Соба яр буендагы чаңгы трассасында сезонны ябу уңаеннан ярышлар үтте. Чаңгы сезоны бойлар сабасында рәсми рәвештә ябылса да, әле бу көннәрдә кар барында чаңгычылар әлеге спорт төренең бар рәхәтен күреп калырга ашыга. Менә әле күптән түгел шушы яр буенда сезонны ачып җибәргән. Сезон инде чаңгы сезоны ахырына якынлаша. Быел күп событиялар булды. Чаңгы дөньясында дип әйтергә кирәк. Олимпия уеннары, паралимпия уеннары, менә күптән түгел чемпионат России безнең тәмамланды. Татарстан беренчелекләре ел дәврендә, сезон дәврендә безнең спортчыларыбыз актив катнаштылар. Яхшы призлы урыннар алдылар. Беренче, икенче, өченче урыннар яуладылар. Шуңа күрә инде бу марканы төшермичә алга таба да сезон бетте торасы түгел, шөгыльләнү дәвам итәргә кирәк. Ярышларның ачылышында райондашыбыз паралимпия чемпионы әле күптән түгел Ханты-Мансийскида без бергә спорт дигән исем астында паралимпиячеләрнең кышкы уеннарында алтын медаль яулап кайткан Рушан Миннегулов та катнашты. Аңа Ирек Гарипов рәхмәт хаты тапшырды. Соңгы бәйгедә мәктәп укучылары да, өлкәннәр дә ярышты. Внимание, марш! Сезон дәвамында ныгыган спортчылар трассадан үзләренә тиешле дистанцияны җил тизлеге белән үтте. 18-30 яшьлек ир-ат һәм хатын-кызлар арасында беренче урынны Фәридә Рәхимова, Салават Галиев яулады. 31-44 яшьлек хатын-кызлар арасыннан беренче булып Алия Мөбаракова килде. Бу яшь категориясендәге ир-атлар арасында Улукбәк Ваисов беренче. 45-54 яшьлек хатын-кызлар арасында Рауия Фасхетдинова, 41-50 яшьлек ир-атлар арасында Ирек Гарипов финиш сызыгына беренче булып килде. 55 яшь һәм аннан өлкәнрәк хатын-кызлар арасында Хания Галимуллина, 51-60 яшьлек ир-атлар арасында Дамир Шакирҗанов җиңүче дип танылды. 60 яшь һәм аннан өлкәнрәк ир-атлар арасында җиңүче Фәннур Башаров. Җиңүчеләргә җитәкчеләр грамота һәм акчалата бүләкләр тапшырды. Кичә бойлар сабасындагы спорт комплекста хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләренең хатын-кыз волейбол командалары арасында җиңүчеләр һәм призерларны бүләкләү чарасы булып үтте.
Бүләкләү тантанасына кадәр волейболчы хатын-кызлар арасында хәлиткеч уен үтте. Кызларның барысы да җиңү теләге белән килгән. Җиңүчеләрне район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, спорт һәм яшьләр бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов тәбрикләде. Уеннарның җиңүчесе Тимершик командасы кызлары. Олимп командасы 2нче урында, Шылыпуымга 3нче урынны яулады. Муниципаллар командасы 4нче урында калды. Бу кичтә гүзәл затлар чәчәк бәйләмнәренә күмелде. Аларга грамота һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Иң изге Рамазан айы якынлаша. Бу барлык гөнаһлардан паклану, күңелләрне сафландыру, күркәм сыйфатлар белән бизәкләү айы. Быел Татарстанда ураза 2 апрельдән 1 майга кадәр дәвам итәчәк. Ураза гаете 2 май көнне була. Әлеге карар Татарстан Диния нәзарәтенең Казыйлар советы утырышында кабул ителде. 1 апрельдә ястү намазыннан соң 1 таравих намазы укыла. 2 апрель шимбә уразаның 1 көне. 30 апрельдә соңгы таравих намазы, 1 майда якшәмбе көнне уразаның соңгы көне, 2 майда ураза бәйрәме булачак. Рамазан айы юмартлык айы да. Ибн Габбас әйткән, пәйгамбәребез бик юмарт кеше иде, Рамазан айында тагын да юмартрак кешегә әйләнә иде. Бу айның айырмасы тагын шунда: күбрәк садака бирү, ризык өләшү, ифтар мәҗлесләре ясау хәерле гамәлләрдән булып тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң без сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән бергә калыгыз.